ошолорго да билместен Аллах субхана тағала берген өмірін енді yaşayбыз. Кімге берілген, кімгедір 40, кімгедір 50, кімгедір 80, кімгедір 100-ге кадет yaşayып. Енді қызғанышқа қарсы біздің Эльмирабыз қырағын тутырып, біздің білен соғылашты, біздің орабыздан кетіп барды. Енді нәрсе деп айтасыбыз келе, туғандарының, балаларының, тұрмыш иптешінің енді ауыр қайғысы белән уртаклашабыз. Иншалла артистлар исеменнән ничек дип әйтик, урыны җәннәттә булсын, авыр туфрагы җиңел булсын. Бу безнең арабызда гына түгел, Татарстанда гына түгел. Барча кешеләргә дә зур олы авыр кайгы, авыр югалту. Киткәннәр китә дә бара, калганнарга исән имин яшәргә, сабырлык белән яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Ирене сабырлык, әнисенә, балаларына, бәгыркәйләренә Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирсен, саулык, сәламәтлекләр бирсен калганнарга дигән теләктә калабыз инде. Зур югалту барчабыз өчен дә. Зур югалту. Югалту дигән сүз белән генә монда шикләнү бик авыррак. Минем өчен инде ул нык якын кеше иде. Безнең гаилә дустыбыз. Сез бик күп тәбергә йөрдегез бугай инде. 20 ел элек танышкан идем, Эльмира белән таныштык. Беренче тапкыр гастрольләргә чыгып киткәндә яшь кенә кызый, кызга иде. Бик тырышчан, бер эштән дә курыкмады. Һәр вакытта. Аннан соң инде ул үзе инде зур сәхнәләргә чыккач, һәр вакытта мине искә алып, миңа ярдәм кулы сузып. Шуңа бик зур рәхмәтлемен. Туганнарына сабырлык һәм дә инде тамашачыларга әйтәсе килгән сүзем бар. Искә алган саен Эльмира Наил кызын дугаларыбыз белән һәр вакытта искә алдык. Иншалла урын җәннәттә булсын. Рәхмәт бик зур.